Барша тамашачыларга да хәерле иртәләр теләп тапшыруны башлыйбыз. Һәм экраннар алдына мөхтәрәм милләттәшебез Хания Якубовна Абушаеваны чакырып алам. Бүген 1 апрель көнне ул үзенең 60 яшьлек матур юбилеен каршылый. Шул уңайдан бар якыннары бергә җыелып, аңа матур бәйрәм иртәсе хәзерләргә булганнар. Беренчеләрдән булып, яраткан балаларын Бигбаевлар гаиләсе, әтисе Якуб Хасанович һәм әнисе Вәсилә Сулеймановна котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Кадерлебез безнең, иртә белән уянып күзләребезне ачкач ук бүген синең бәйрәмең икәнлеген исебезгә төшердек. Бу көн безнең һәммәбез белән дә көтеп алына торган, чөнки бүген дөньяга син газизыбыз тудың. 1964 елның 1 апрелендә гөрләвекле язларга аеруча матурлык истәп, Павловка районы Татар Шмалак авылында 2 апасыннан соң 3нче кызыбыз булып, татлы балабыз якты дөньяга аваз салды. Апалары Гөлфия һәм Гөлсинә өчен яраткан сеңел, ә үзеннән соң туган 2 энесе Султан һәм Сәид өчен бик мәрхәмәтле апа булып үсте. Мәктәпне тәмамлап, апасы Гөлсинә Саманук медицина тармагына гомерен багышларга дигән карар кабул итте. Һәм 1984 елда Кузнецк шәһәренең медицина куллиятын тәмамлап, фельдшер, акушер һөнәрен алып, Павловка эшчеләр поселогының үзәк хастаханәсендә эшкә урнашты. Шушы урында ул инде 40 ел хирургия бүлегендә һәм лор кабинетында эшләп килә. Алтын куллы, җылы йөрәкле, шәфкать туташы, авыруларга дәва булып, ягымлы йөз, нурлы карашы һәм җылы сүзе белән ярдәм итеп яши. Балабыз шәхси тормышында да сынатмады. Кадерле киявебез Имам Рәшид улын очратып, 1986 елның 23 августында матур туйларын уйнадык. Кызыбыз гаиләсендә дә уңган куллы хуҗабикә, гаилә учагын саклаучы чын хатын-кыз булып яши ала. Әлеге матур мәхәббәтнең җимешләре булып, 2 оныгыбыз Рөстәм һәм Илдар да үсеп җиттеләр. Балабыз, бүгенге юбилеең көнендә без сиңа ихластан биргән тәрбиябезне юкка чыгармыйча, чын кеше буларак матур итеп яши белгәнеңә рәхмәт укыйбыз. Син бездә бар булганга тормышыбыз ямьле, киләчәгебез дә якты күз аллана. Син тормыш сөючән, кайгыртучан, барыбыз турында да уйланып яшәүче кадерле балабыз. Синең өчен туган үскән җир изге булып санала. Һәр вакыт хәлеңнән килгән кадәр ярдәм итеп, хәлләр белешеп яшәгәнең өчен җәннәтләр насыйп әйләсен сиңа Хак Тәгалә. Без синнән бик риза һәм алда да бәхетле булып яшәвеңне генә телибез, кызым. Яшә, кадерлебез, бәхеткә күмелеп, көн сайын шатланып һәм көлеп, яшә, кызым, безне сагынып, без яшәрбез хөрмәтләп сине, яратып. Синең кебек бала җирдә юктыр, бу мактау сүзләре дип уйлама. Гомерләр әкренләп үтәләр дип, уфтанып авыр син сулама. Гомернең әле уртасы бит, алда яшәргә максатлар бар. Синдәйләр гүзәл хатыннарга алда бәхетләр, шатлыклар бар. Котлы булсын кызыбыз туган көнең, бәйрәм сиңа шатлык китерсен. Якыннарың сиңа наз һәм җылы, бары рәхәт кенә китерсен. Хөрмәтле Хания Якубовна, ихластан сезне гүзәл туган көнегез белән котлап, әти-әниегезнең музыкаль бүләген сезгә юллыйбыз. Бәйрәмнәрегез котлы булып, үзегез бәхеткә, шатлыкка төренеп яшәгез. Сезне ишетмим, бу җыр балалар өчен. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Ağaçta bit üser üçün damarın suzan. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Alkışlar balalarga. Ulu bulsa bay bulayır diyen burungular. Öz üstergen aş
açılarday ıcımaq qapqalar. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, durmuşda zor dayanışım, siz balalarım. Yaşayız sizi kuvanışta, iyiseni sağ bulun. Tırısın idi durmuşuğuz, bәхетке tulы. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım, durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Алга таба атлап сезне Хания Якубовна, яраткан тормыш иптәшегез Имам Рәшитович һәм кайнанагыз Ашраф Зарифовна да котларга ашыгалар. Якыным минем. Барысы өчен гафу үтенеп рәхмәт укыйм, дип башлаган бу хатны Имам абый. Хәзер инде без олы яшьләрдә, ләкин мин синең күзләреңнән һаман якынлык, җылылык укыйм. Бел, матур сүзләр әйтә алмасам да мин сине үземчә бик каты яратам. Ике кадерле улларым өчен дә зур рәхмәт укыйм. Bir сүз белән әйткәндә, син минем янәшәмдә соңгы сулышыма кадәр булуыңны үтенәм. 38 ел элек авылның иң гүзәл чәчкәсе, сөекле тормыш иптәшем, миңа гомерлеккә сөйгән яр булырга вәгъдә биреп гаиләбезне кырдык. Бик яшь булуына карамастан, сөекле тормыш иптәшемнең тырышлыгына һәм сабыр, тыйнак булуына хайран гына калырлык иде. Бәхетебез булып татлы балаларыбыз, улларыбыз туды. Алтыным минем аларны да яратып, назлап, акыллы кешеләр буларак тәрбияләп үстерде. Ул шын әни була алды дисәм, сүзләрем хак булыр. Тормышта сынаулар безне күпләп әйдәп бардылар. Ләкин бергә булганга барысын да җиңә алып яшәдек. Син гомере буе алтыным минем, таянычым, җан юлдашым булдың. Йомшак күңелең, аңлаучан йөрәгең, ягымлы йөзең һәр вакыт мине сокландырып тора. Алтыным, күз нурым, ничә яшьләр генә тулса да, минем өчен һаман үзгәрми яшисең. Әле яңа гына күрешкән чактагыдай матур, җитез һәм төздә син. Йөрәгемнең олы өлешен сиңа булган хисләр биләп алган. Шуларның беренчесе хөрмәт булса, икенчесе җылы мәхәббәт. Юбилееңдә бу хисләрнең югалмый яшәвен телим. Парлы канат кагып, алда да бала уныкларыбызга сөенешеп матур гомер кичерик. Мин синең белән бергә картлык илендә дә бәхет шигәсем килә. Юбилейларың әле тагын бик күп килсен. Бәхетле һәм яраткан кешем була көр. Иң сөеклем, иң якыным, иң гүзәл кешем минем. Шөкер Алла килеп җитте гүзәл юбилей синең. Тормышыңның көндәлеген ачып куй курыкмыйча, 60 яшеңне лаеклы каршы ал уйланмыйча. Гомереңне бигрәк матур атлап килдең юлларын. Кулларымда булсын һәрчак синең җылы кулларың. Мәхәббәтем юбилейга терәм җылы бәйләмгә. Шатланышып җыелыштык күркәм булган бәйрәмгә. Бар якыннар янәшәңдә, тагын ни кирәк булсын. Тантаналы кичәңдә ул өйдә дус, туган тулсын. Гаиләгә килеп төшкәч тә, яшь булуына карамастан, без аның белән бик тиз уртак тел табып, үз кызым сыман кабул итеп, тату яшибез, дип дәвам итә хатны кайнанагыз. Әллә бергә яшәгәнгә без аның аеруча кадерен беләбез. Телеңне йотарлык тәмле ризыкларын пешереп, гаиләсен, безне дә сыйлап яши. Өстәвенә аның ачык шат йөзе гомере буе кунаклар каршы алырга да оста. Бер генә дә ул ардым дими. Нинди эшеңне куштың, шуны җиренә җиткереп эшли.
Хезмәттәшләре арасында да ул абруй һәм хөрмәт казанган шәхес. Татлы оныкларымны да ул олыларны хөрмәтләп, кешеләрне кеше итеп күреп яшәргә өйрәтте. Теләгем бер, кызым, улым белән бергәләп, алда да парлы канат кагып, хәзер инде үз бала оныкларыгызның бәхетенә сөенеп яшәгез әле. Сөекле, якын кешебез, җитте синең бәйрәмең. Шуңа да хәзерләп куйдык изге теләк бәйләмен. Күп үтелгән юлларыңда сынаулары җитәрлек, борылып карасаң артка таба хәтта исең китәрлек. Хания дип горурланып сине телгә алабыз, бәйрәмең белән ихластан котлап җырлар салабыз. Кадерле Хания Якубовна, якыннарыгызның мәхәббәте аларның юллаган теләкләрендә чагыла. Тагын да бәйрәмегезне бизәп, бүләккә җыр да сезгә юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Әйләнә, әйләнә, офыкта инде көз шәйләнә. Без икәү янәшә булганда, күзләрем язларга әйләнә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә. Тормыш бит карусель әйләнә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә. Тормыш бит карусель әйләнә. Әйләнә, әйләнә, шәшебез шәшләргә бәйләнә. Без икәү канатлы очышта, карусель тылсымлы әйләнә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә. Тормыш бит карусель әйләнә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә. Тормыш бит карусель әйләнә. Куыша бар дөнья әйләнә, зарыгып көткәнем син мәллә. Әйләнә карусель әйләнә, әйләнә, синең дә көткәнең мин мәллә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә. Тормыш бит карусель әйләнә. Сөюдән башларым әйләнә, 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 әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә. Тормыш бит карусель әйләнә. Язмышлар язмышка бәйләнә. Тормыш бит карусель әйләнә. La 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 Матур юбилейлар каршы алганда иң кыйммәтле котлаулар ул бала оныклардандыр мөгаен. Менә бүген сезне Хания Якубовна, балаларыгыз Рөстәм һәм Римма, Илдар һәм Зарина, оныкларыгыз Сабина, Тимур һәм Аселя да яратып котлыйлар. Без бәхетле балалар дип башларга булдык үз язмабызны. Чөнки безнең әтиәниебез бер-берсен яратып табышкан һәм кавышкан авылның иң күркле пары. Алар безне икәү бергә канатлары астында үстереп, бар авырлыклардан ышыклап, һәр чак яклап һәм саклап яшәделәр.
һәр вакытта да безнең өчен олы үрнәк булып тордылар. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез әниебезгә 60 яшь тула. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Бу тормышта төрле чаклар була инде ул. Авыр мизгелләре дә, шатлыклылары да, тик әниебезнең бер кайчан да авыр чагы юк сыман. Ул гомердә дә уфтанып, зарланып яшәгәне юк. Хәзер яшәвенең мәгънәсе оныкларын яратып үстерергә ярдәм итә. Оныклары да аны үлеп яраталар. Ә киленнәре өчен ул кайнана түгел, икенче әниләре була алды. Дилдус килеш бик матур аралашып гомер кичерә. Ә инде әниебезнең пешергән тәмле ашлары, аның исе ерактан кунак табыны артына чакырган сыман була. Ул үз өендә кунаклар каршыларга да бик ярата. Туганнарыбыз да аңа килергә ашкынып торалар. Олы җанлы әникаебыз, котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, балаларың һәм оныкларың белән бергә матур итеп яшиек. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Раббым, әле озак еллар синең шат елмаюлы йөзеңне күреп, бәхетле булып гомер кичерик. Син янәшәбездә булганда тормышыбыз тулы мәгънәле. Һәр көнебез бәхет белән тулы. Әниебезгә 60 тула, якты бәйрәме бүген. Я Ходаем, һәр вакытта кояшлы булсын күгең. Әни дигән исемеңне бар яклап та акладың. Гомер буе туры юлдан кеше булып атладың. Бала оныкларың өчен кызганмыйсың җаныңны, мулдан бүләк итәсең син ана иркән азыңны. Рәхмәт сиңа, түбән генә башыбызны иябез, синнән дә юк кадерлерәк безгә кеше диябез. Хөрмәтле Хания Якубовна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын, бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен генә яңгырый. Яшьлектәге кайнар хисләр бивазга җитә икән. Гомерләр үтә икән ул, яңада бетә икән. Күңелләр генә һаманда нәрсәдер көтә икән. Гомерләр үтә икән ул, яңада бетә
Näsedir küteyken ömürlerdeyken yanmalar büteyken günlergine hammanda näsedir küteyken günlergine hammanda näsedir küteyken näsedir küteyken. Бәйрәмегез шатлыгын сезнең белән бергәләп бүген бер туган кардәшләрегез, апаларыгыз Гөлфия һәм Гөлсинә, энеләрегез Султан һәм Сәид гаиләләре белән уртаклашып, җылы теләкләргә күмәргә телиләр. Каяра соң гомер узган. Никадәр шатлыгында, югалтулы, кайгылы мизгелләрендә безнең язмышка тасма булып сузган. Бүген иң татлы сеңелебез, сөекле апабызга да 60 яшь инде. Туганнарсыз бу дөньяның яме дә тәме дә булмас иде. Туганнарның кадерен белеп яшәргә тикмә генә эндәми торганнардыр. Чөнки кем соң туганнардан башка синең кайгы шатлыкларыңны бүлешсен, сине сүзсез кем аңласын тагын ди. Менә инде без дә якыннарыбыз белән бик татлы яшәп киләбез. Алар һәр вакыт безнең күңелдә. Сабыр җанлы якыныбыз, кадерлебез безнең. Синең киң күңелең, йомшак, юатучан мөнәсәбәтең, безгә карата улы мәхәббәтең һәр эшеннән, һәр сүзеңнән сизелә. Көн барышында шалтыратышмасак, тавышыңны ишетми калсак, көннәр дә бушка узган шикелле тоела. Якыныбыз безнең. Рөхсәт ит сине матур гомер бәйрәмең белән котларга. Җир шарында нинди иң биек тау булса, шул кадәр сиңа исәнлек. Нинди иң тирән диңгез булса, шуның кадәр бәхетләр телибез. Сагыну сагышларың артта калып, шатлыкларга күмелеп яшә. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-шиге юк бит, кояш шәшкән нурлар шикелле. Кайчан барсак, киң күңелең белән каршылыйсың ачык йөз белән. Авырлыклар җиңеләеп китә, синең әйткән җылы сүз белән. Эзләсәң дә табып булмый синең кебек изге җаннарны. Кулдан килсә бүләк итәр идек һавадагы йылдыз, айларны. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык тулы куанычлы, озын гомер сиңа телибез. Апабыз, сеңелебез, газиз җаныбыз, менә бәйрәмең җитте. Күк йөзендә йөзгән булып таралып якка китте. Күрәсеңме, язгы кояш сиңа җылы елмая, назлы нурын сирпеп сиңа биектән бәхет кыя. Килде язлар озакламый, алда көтә гомерләр, синең хөрмәткә сайрарга сандугачлар килерләр. Котлы булсын туган көнең, ашсын чынга хыяллар, әле ярый әтияни безгә сине туганнар. Хөрмәтле Хания Якубовна, бер туган кардәшләрегездән сезгә бүләк буларак җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Sağışlanma doğan gününde yıllarım olsa da gönüllerim tulsa da şadlıkta ötsün senin bugünkü doğan günün. Yıllarım olsa da gönüllerim tulsa da şadlıkta ötsün senin bugünkü doğan günün. Bu dünyanın madurluğunu küresin, yaşıl bir ele bit bergen